Айрым bir кытлау сәләме итеп, Роза Рәшит кызы Иксановага 55 яшь тулу уңайыннан якыннары, абыйсы Зият Абдрахманович, тормыш иптәше Әминә Миралиевна, балалары Гүзәл, Марат, аныклары Мәрьям, Алмаз, абыйсы Фәрит Абдрахманович, тормыш иптәше Флора Мирвановна, балалары Руслан, Эльмира, Лилия, Андрей, аныклары Настя, Дамир, Руслан, Давид, Тимур, Дилярочка, апасы Фәрида Абдрахмановна, балалары Рамиль, Лилия, Рафаэль, Әлфия, аныклары Азилия, Альберт, Амира һәм Марат тапшыруыбызга изге хисләргә тулы язма җибәргәннәр. Абыебызның матур Роза гөленә дә 55 тула. Бу бит гомерләрнең бик тиз, агым суда үткәнен аңлата. Розабыз кечкенәдән үк бик тырыш, бик уңган. Аш суга да, өйдә пөхтәлек булдырырга да, бакчада хуҗалыкта эшләргә дә ярата торган кыз булып үсте. Шуңа күрә улыгайгач та ул үз гомерен туган авылы белән бәйләде. Яраткан тормыш иптәше Рәшит белән сыкланырлык батыр егетләр тәрбияләп үстерделәр. Алар да инде бүген тулы ир атлар, хәтта өлкән уллары өйләнеп, онук та бүләк итәргә өлгерде. Розабызның юбилее көнендә аның хакында нинди сүзләр әйтер идек? Билгеле, үтән эшкә күңелле, бик кардәш җанлы булуын без аның яратабыз. Кайчан гына аларга килмә, ул бик җылы каршы ала. Кунакчыллык аларның гаиләләренең матур сыйфатлары. Тормышлары да аларның 2-5легә лаек. Авыр эш белән шөгыльләнсәләр дә, хәләл малларын табып көн күрәләр. Розабыз бәйрәмендә күңел тынычлыгы, җан һәм тән сәламәтлеге телибез. Алда да шулай, кардәшлекне белеп, туганлыкның кадерен саклап, аралашып яшик. Бала-аныклар кайгысы күрергә язмасын. Без синең белән горурланып та, сыкланып та яшибез. Татар халкы әйткәнчә, төртсәләр, әйтсәләр дә яңадан торып баса торган тере көмеш син. Шундый булып калды алтыныбыз. Тормышта син үз урыныңны белеп, ныклы адым белән атлыйсың. Барчабызны каршы искән җилдән көчең килгән кадәр саклыйсың. Күпме генә бәхет теләсәк тә, бик аз булыр кебек тоела. Нинди генә изгелекләр эшләмәдең кешеләргә гомер буена. Шуңа сине бар да яраталар, дус ишләрең йөри кергәләп. Һәр чак синең кырган табыннарың, туганнарың йөри килгәләп. Туганыбыз алтын безнең, без яратабыз үзен. Һәр вакытта үлчәп кенә сөйли ул ни бар сүзен. Телибез ихлас күңелдән бары шатлыклар аңа. Бирсен Ходай тик бәхетләр, олы сөенешләр сиңа. Кадерле Роза Рәшитовна, якыннарыгызның теләкләрен дәвам итеп, Гүзәл Уразова башкаруындагы бик матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Sizge telisi kile, selametlik, sağlık,
Öміріңіз her şak бай һәм мол булсын. Шатлықта, бәхеттә, бу яңлы җирдә татулык